Фазаил Вәлиев икенче улы егете, атларга мәхәббәте аның кечкенәдән килә. Атлар белән никадәр күбрәк аралашасың, шул кадәр аны тизрәк аңлый башлыйсың диләр. Гомумән, ат хуҗасы белән үзләре генә белә торган телдә күзләр белән аралаша. Минем әти гомергә ат белән мавыкты инде. Һәр вакыт безнең өйдә ат булды. Һәм ул шушылай спорт атлары белән шөгыльләнеп китте. Һәр вакыт сабан туйларга йөриләр. Без ярып йөрдек инде. Ярдәм итеп йөрдек үсә төшкәч. Соңрак уже үзем профессионал сымагак ат белән шөгыльләнә башладым. Фазаил абый атлар турында шактый күп мәгълүмат белә. Атларның төсле-төшләр күрүен, басып йоклауларын, сәгатенә 60 км тизлек белән чабуын, 2,5 метр биеклеккә сикерә алуын мин бүгенгәчә белми идем әле. Фазаил абый аргамакны 2018 елдан бирле җитәкли. Бүгенге көндә биредә 19 ат тәрбияләнә. Шуның 9-ы спорт аты, 10-сы балаларга шөгыльләнү өчен. Менә шул яшьтән үк безнең инде максат балаларны менә шушында түгәрәккә йөртеп, атка мәхәббәт уятып, менә 10 баладан икесе ат яратып, ат белән шөгыльләнеп китсә дә, бу бик зур уңыш инде. Главное понимать лошадей, чтобы лошадь понимала, я понимал, что требуется, что от него требуется, и что она от меня хочет. И другая, как бы одно целое, другое понятие, понимаю. Ей хорошо, и мне хорошо. Быелгы федераль сабан туйга 6 юртак, бер чабышкы, җигүле арба белән тагын 5 ат чыгачак. Мөслим районында ат яратучы ир-егетләребез барлыгы 18 баш спорт аты тоталар. Безнең монда хәзер атларыбыз яхшы, якын тирәдә иң яхшылардан саналадыр. Бәлки без инде быел Түбән Кама районында 1-2 урыннарны алдык сабан туенда катнашып. Тукай районында 1-3 урыннарны алдык, атларны сиратлашып йөртәбез. Чакмагыш районында Башкирияда 1-2 урыннарны алдык. Мөслимебездә ат спорты комплексы булу җирлегебез өчен зур мәртәбә. Милләтебезнең горурлыгы булган ат спортын популярлаштыру, үсеп килүче буында ат спортына кызыксыну уяту шушында башлана да инде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.